TV. Вакыт дигәнең сизелми дә узып китә. Әле күптән түгел генә киләсе очрашуларга кадәр дип саубулашкан булсам, бүген инде хәерле ял кичләре дип сәламлим сезне мин, Лилия Гимаддинова. Көзнең 2нче айы октябрьгә да исән-имин генә аяк бастык. Җырчылар ни хәлләрдә яшәп ята икән? Хәзер барысын да сөйләрмен. Киттек. Лейсән Мухиева машина йөртү таныклыгын алган. Кызның Instagram шилтәрен күзәтеп барган булсагыз, күргәнсездер. Лейсән көне-төне машина йөртергә өйрәнде, юл йөрү кагыйдәләрен ятлады. Һәм менә әлеге укуларның нәтиҗәсе буларак машина йөртү таныклыгын да алып куйган. Котлыйбыз, Лейсән. Үзең теләгән шәп машина алып, юлларда исән-имин йөрергә насыйп булсын. Gün ardından günler öder, dirilir düzülür resim kebek. Tek onun maturluğuna isim gitmişsin ne kadar. Hayda sine tabarma. Ямле төркеме солисткасы Дилия Әхмәтшина Испаниядә ял итә. Салкын көзне җырчы шунда каршы ала. 5 көнгә сузылачак әлеге сәяхәтендә җырчы Испаниянең бар матурлыгын күреп калырга тырышачагын белдерде. Дилия ялы башлангач та үзенең бер кечкенә фобиясеннән котылырга өлгергән. Җырчы биеклектән курка икән. Шуңа күрә дөньядагы иң биек куркыныч аттракционнарның берсендә булып чыккан. Ялым әлеге мизгел белән генә истә калмас. Испания мине тагын да шаккаттырыр диде җырчы. Yürme hislerini көңілін яратса төзімсіз. Bir mezgilday qisqa ғұмырләрні сәймей яшәуләрің негізсіз. Алдама жанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөйіп. Тепкенем миндә, хаталамаң жаным, сені генә сөйіп. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Татар эстрадасының ел сайын иң көтеп алына торган чарасы татар җырына аз вакыт калып бара. Быел уникаль кабатланмас тамаша елдагыча Пирамида концертлар залында узачак. 16 декабрь көнне Пирамидада татар эстрадасының иң танылган җырчылары сезнең өчен иң популяр җырларын башкарачак. Оештыручылар белдерүенчә 18нче тапкыр уздырылачак әлеге тамаша берсен дә битараф калдырмаячак. Яңа алымнарга бай булачак. Голубятникова 20А адресы буенча билетлар алырга ашыгыз. Билешмәләр өчен телефон 596-196. Bizne hamon yollar yurta, ufuklarga taба irda. Buranlarda jir suzilsa, jonga жылы. Yoldaşakta yoldaş bunlar, mehnatlerden saklap kalırlar. Doğru yoldaş bizning tatar jırı. Yoldaşakta yoldaş bular, mehnatlerden saklap kalır. Doğru yoldaş bizning tatar jırı.
Альбина Панаева калфак теккән. Әллә тегүче һөнәрен үзләштергәнме диярсез? Юк, җырчы Себер татарлары тарафыннан уздырылган 10-нчы Себер татар яшьләр форумында катнашып йөри. Менә шунда аны татар милләтенең, татар кызларының атрибутын тегәргә өйрәткәннәр дә. Җырчы әлеге форумга мастер-класслары оештырырга, үзендә яңа сәләтләр ачарга дип барган. Альбина башта салкын Себер якларыннан куркып торса, биредәге татарлар белән аралашып, аларның кунакчыллыгына исе китә. Татарлар ачык йөзле булуына тагын бер кат инандым ди ул. Рәхмәт диеп алга тама бара. Хәтирәләр бөркеп алган чакта, моңсуланмыйм бары тик елмая. Җыр булып, моң булып, офыкларга очсын хисләрем, җылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта юарта, барыр юлларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Татар эстрадасының өр-яңа клипларын тәкъдим итүне дәвам итәбез. Нинди җырчының кайсы җырына төшерелгән дип баш ватасызмы? Хәзер күрерсез, киттек. Ишеттеңме яңалы? Нинди? Безнең театрга Вахитов үзе спектакль куярга килә. Кит инде булмас. Чынлап, директор үзе әйтте. Яннарыңа ұша йөрәккәем, булмый тыты сиңа ашканна. Янам кайнар хисләр ташканында, эретердәй салкын ташнада. Минем сине кочагыма алып, югаласым килә бер тында. Җаным белән тартып алыр булам, син еракта, миңа якында. Табыласы килә аннан бары, синең белән сөю илендә. Үз-үземә тәүбә итәм шунда, җитте сиңа йөрәк, инде диләрмә. Минем сине кочагыма алып, югаласым килә бер тында. Җаным белән тартып алыр булам, син еракта, миңа якында. Кочагыма алып, югаласым килә бер тында. Җаным белән тартып алыр булам, син еракта, миңа якында.
Безнең яратуда туктар җырларыннан кошлары мин бәхеттән мең исерер идем кабак җыя алсам учларым минем сине Kuşağıma alıp yuvalasın yine mırtında Şanım bilen tardı alır bular Sin yırakta mina yakında Benim seni Kuşağıma alıp yuvalasın yine mırtında Şanım bilen tardı alır bular Sin yırakta mina yakında Sin yırakta Миңа якында Татар эстрадасының өр яңа клипларын тәкъдим итүне дәвам итәбез. Бүгенге премьера TMTV Production коллективыннан. Алар Ләйсән Гимаеваның Алан җиләге җырына тетрәндергеч клип төшергән. Карыйбыз. Җиләкле алан, алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сездик бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын Алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхеткәйләрегез булсын Алан җиләге. Белән әле безнең яңалыклар тәмамланмый. Бездән аерылмагыз, рекламадан соң очрашырбыз. Бала чаклару, җиләк чаклару, әти кулында, әни кулында, гомер кыскада, гомер озында, наклы булсыннар балалар тормыш
Барс Медиа продюсерлык үзәге белән берлектә TMTV телеканалы оештырган кастинг хакында барыгыз да хәтерлидер. Бәлки күпләрегез үзен сынарга да килгәндер. Әдәмир Зиннатуллин әлеге кастингтан сезгә кызыклы репортаж әзерләгән. Бергәләп карабызыйк. Сәлам дуслар, нәкътә 2 ел элек мин әлеге сәхнәдә үземнең көчемне сынадым һәм миңа бәхет елмайды. Бүген Барс Медиа һәм TMTV каналы оештырган зур кастингта кемнәр җиңәр? Вакыт күрсәтер. Без аны әлегә белмибез, ләкин әлеге репортажны без сезгә махсус әзерләдек. TMTV kanalına olarak geldim. Kırasız mı? Bu ekibin şansı 100'ge 1 diyesiz mi? Bulsun, bir bulsa da var bir ol. TMTV kanalına ötmesem barışılmayın. Çünkü min vardır, tabiatını, şırlarını yaratılmayı devam edecek. Big boşuna hazırlanırlar bu. Burada da. Нәрсәгә килдең? Min al barışıga geldim, ben senin orunga. Mina nendi tapşırdı yarı, orunda şunda bir kişilik kina orun birseniz televizyonda işleyim indi. Син үзеңне әзер дип саныйсың инде, әйме? Elbette çünkü benim indi oruç etkende опытым бар, indi televizyonda işlegenim. Ничегрәк жюри кабул итте, шадымы бәяләре ничегрәк булды? Jüri uşadı, lakin Ayrat Aylasov ahırı yaratmadı benim müşerliğimni. Син конкурентларыңнан нәрсәдә өстенрәк дип уйлыйсың үзеңне? Benim kebek mınday sarı başlı Tatar yok әле estradada. Менә сез икегез дә Башкортстаннан махсус әлеге кастингны ишетеп килергә булдыгыз, димме? Махсус şu кастингны ишетеп, телевизордан күреп, TMTV каналынан рекламасын күреп, ут кабынды да инде йөреп кайтыйк, күреп кайтыйк дип килергә булдык. Менә ни өчен әлеге кастингка катнашырга булдысың? Элек кирмәгәнсез, хәзер инде йөрергә килергә булгансыз. Ул инде күңелдә җыр яшәде күп еллар үтсә дә, безнең инде бу тынлык бирмәде, җырлап Татарстанга барып, Татарстанда Казан шәһәрен күреп, җырлап карарга безнең хыялыбыз булды, кабынды шушы хыял бездә. Дуслар, әкрен-генә инде кастинг дәвам итә, әзрәк кенә без дә утырып карап алыйк әле димәкче, ләкин монда барысы да инде катнашучылар. Сәлам, син дә катнаштыңмы, чыгыш ясадыңмы, ничегрәк концерт түбәтем инде? Мен 5-6 булып чыгыш ясадым. Барысы да яхшы, күтәренке күңел белән утырам, карап, сөенеп калганнар өчен бик матур җырлар, бик матур чыгыш ясыйлар. Рәхмәт TMTV-га шунда кастинг оештырган өчен, барысы да югары дәрәҗәдә. Bu yigitlәргә programını нәрсәгә бирәләр аны? Утсаларның йөргәннәренә игътибар итегез. Уң поворотникны кушалар, уңга борылалар. Сул поворотникны кушалар, сулга борылалар. Кайда фантазия? Вот менә мин уң поворотникны кушам, һәм ничек уйлыйсыз, кайсы якка борылам инде мин? Хәзер мин вообще борылмыйм. Марсель, тукта, ашыкма. Ничек кирәк булды? Пешеп биткәнсең агышсы. Мин каушадым әзрәк, шуңа күрә шулай. Ничек анда Айрат Ильясов бәйләнмәдеме? Юк, бәйләнмәде, ул яхшы кеше. Бу әлеге кастинг гомумән популярлык кирәк дип саныйсыңмы? Кастинг ул тормыштагы иң мөһим әйбер түгел, ләкин күңел өчен, хобби өчен, үзеңне ничектер кешегә күрсәтер өчен бик әйбәт возможность дип әйтимсең, мөмкинлек. Айрат Ильясов сиңа бәйләнеп узды ахырса эмес генә. Az gene була инде. Опкаламыйбыз. Син демәк инде безнең Татарстанында Илназ Сәфиуллин алмаштырып икенче романтик җырчы булырга телисең дип аңладым, әйме?
Вакыт җитә инде, алмаштырырга кирәк кырнедер. Гомумән эстрадага чакырсалар, сиңа шалтыратсалар, син дустыңны калдырмыйсың инде гомумән. Калдырмыйм, юк. Калдырмыйм. Әлеге җырны җырлабыздың, башкардың. Бу үзең язган җыр дип аңлыйм. Үземнеке. Нинди темалар башкарырга яратасың? Мәхәббәт турында, киләчәк турында, тормыш турында темалар күпсенчә инде. Бөтен кызлар сине кадәр әме менә гитаралы егетләрнең шулай икән. Кызганычка каршы әле юк. Ничек давай? Менә шулай. Шоу бизнеска узып керсәң, нинди яңалык алып килергә теләр идең? Иң беренчедән, хәзерге шоу бизнеста безнең күпсенчә бер төрле форматта бара. Күп кенә җырлар инде бер-берсен копируй итәр дип әйтсәм ялгыш булмас. Шуңа күрә кирәк ниндидер яңа үзенчәлекле течениялар чит илдән дә үрнәк алырга кирәк. Шуны кертергә җыенырым. Үзеңә нинди булса да нәтиҗә ясадыңмы? Нәрсә өстендә эшләргә, нишләргә икәнен белдеңме инде менә бу берничә минут мизгел эчендә? Әзрәк каушарга. Чөнки менә өйдә инде бөтен кеше шулай иркен җырлый. Бәребер сәхнәдә бәребер менә свободнарак үзеңне тотарга кирәк дип уйлыйм. Ни өчен менә нәкъ сине жюри әгъзалары сайлап сиңа шалтыратырга тиешләр икән? Нинди сыйфатларың өчен? Мин әйтерләр дип уйламыйм да. Мин монда теге үтәм дип килмәдем, просто вот захотела, пришла. Итсәләр, итмәсәләр, значит, не судьба. Мин менә бик куркам сәхнәгә чыкканда, ләкин чыккач мин җыр белән яшим, җыр минем йөрәгемдә, мин бик җырларга яратам. Хәлләр? Бик курктым, бик каушадым, Аллага шөкер кытылдым. Менә шулай. Ни өчен кытылдың менә шундый зур сүз белән әйтәсең? Мин менә бик куркам сәхнәгә чыкканда, ләкин чыккач мин җыр белән яшим, җыр минем йөрәгемдә, мин бик җырларга яратам. Шуңа күрә Аллага шөкер. Исемең ничек? Алия. Алия, ни өчен инглиз телендә җырларга булдың? Минем репертуарым күбесенчә инглиз телендә, шуңа күрә мин инглиз телендә җырлыйм. Ләкин татар телендә дә җырлыйм, төрле телләрдә. Айзат, җырлап төштең, итальянча да җырладың, урысча да җырладың, бугай, татарча да репертуарың төрле телдә, тагын нинди телләр беләсең? Итальянча беләм, татарча беләм, русча беләм. Бүтән белмим. Мондай конкурсларда катнашасыңмы, яисә инде опыт, тәҗрибә бармы? 9 ел ял иттем, хәзер менә теге үзелеп барам сәхнәгә шуңа күрә. Тормыш иптәшеңнең исеме Исияр дип. Исияр, син әзерме инде Илназны татар эстрадасына чакырсалар, тәкъдим булса җибәрергә? Конечно, әзер. Әзер башына, дәйме? Администратор булып кына әзерләдем. Юк, ул мине шунлап та аның бик күп эше. Ул мине гел әзерли, ничек киенгән, менә монда дөрес җырламыйсың дип, битләремне, йөзләремне, киемнәремне гел карап тора ул. Ул кирәкле кеше минем тормышымда гел кирәкле кеше. Исияр, бер генә сорау. Артист, егет артистның һәр вакытта фанатлары күбесенчә хатын-кызлар була. Син менә моңа әзермесең үзең? Ничек инде? Әзер, мин иремә доверять итәм. Ышанам.
Ничек эмоция, ничегрәк менә энергетик кабул иттеләрме? Ошадымы икән? Ошады бик ошаттырды. Сезгә ошады, тамашачыларга, жюрига ошадымы икән? Җылы караш белән утырдылар. Сез инде үзегезне заявили дип әйтәсем килә, Бәллүр триосы буларак. Хәзер һәрберегезне, мәсәлән, Ралияны генә чакырсалар, татар эстрадасына сезне чакырмасалар, мәсәлән, булай гына әйтәм, яисә Диләрне, яисә сине чакырсалар, ике кыз кала бит. Бу очракта ни эшләйсез? Сез Бәллүр триосын саклап калып, кирмичә каласызмы, яисә все-таки мине алдылар, мин киттем диячәксезме? Белмим инде алай булырга тиештек. Без бит өчебез чыгыш ясадык, шуңа күрә алай бер шәрләп алмаслар. Алай булса да барыбер сөенәчәкбез инде. Бер команда безнең как бы все равно. Солист булса да барыбер трионы без калдырачакбыз. Без генә китсә дә барыбер без үзебезне дәвам итәргә трио буларак. Беренче тапкыр монда кастингда катнашасыңмы? Булганың бар менде әлеге ошага концертлар кастингларда. Монда кастингта беренче тапкыр, ләкин ниндидер конкурсларда, төрлеләрдә катнашкан идем. Жюриларны нәрсә белән булса да эләктереп алдым дип уйлыйсыңмы? Зацепило? Белмим инде. Бәлки бер нәрсә булган да инде. Азат Фазлыев кабинетында кәгазьләр астына мәш килеп утыра. Шул вакыт керәсе Хатиев кулында кахваны өстәлгә куя. Шул вакыт өстәлдәге документларны якыннанрак күрсәтә һәм күрәбез өстәлдә Зәңгәр папка пәйда булган. Әлеге папка алдагы биттә күренмәгән. Һәм күптә үтмәй ишек ачыла, ишек артында Алсу Фазлыева һәм Алсу Фазлыеваның кулында әлегенә Азат Фазлыевның өстәлендә яткан зәңгәр папка. Алсу Фазлыева кахваны ялгыш кылып җибәрә, карыйбыз өстәлдә инде зәңгәр папкадан җилләр искән. Кайда мирәүшлек, монысын да Алсу Фазлыев белән Азат Фазлыевлар үзләре генә беләләр. Менә шушы сценарийны укыйдык. Сонан икәү концерт алып барачакбыз. Молодец. Сәлам дуслар, сәлам туганнар, әти-әниләр барыгызга да сәлам. Алкышларны сагындым дигән була. Бер дә җәй буе тегендә монда җырып, акчаларымны туздырдым, ярайлы залны тутырып килгәнсез дими? Алкышлар сагындым дигән була. Айрат, бит хәтта синең мыскыл итүләреңне, түгәрәк йөзеңне, кызык булмаган шаяруларыңны да сагындым. Ярар. Залны тутырып килгәннәр күренеп тора, безнең инде күп кенә җырчыларыбыз яңа костюмнар тиктергән, яңа җырлар әзерләгән һәм Айрат та бүген яңа костюмнан, һәм шуңа күрә нигә безгә яңа сезонны башламаска. Башлыйбыз дуслар, башлыйбыз! Дөресен әйткәндә инде әзер продукт дип әйтергә була. Айрат Ильясов аңа махсус мастер-класслар үткәрде. Ничегрәк ошадымы мастер-класс булдымы, үткәреп алып барып булдымы? Әлбәттә ошады. Мин үземне олы сәхнәләрдәге хәтле кылтырамас, нормально. Олы сәхнәләрдәге төсле хис иттем. Минем өчен бу бик шатлыклы мизгел булды. Тем более шундай Айрат Ильясов төсле алып барышы белән булгач, мин бик шат. Син үзеңне инде алып баручы итеп алдагы тормышта күрәсең һәм сәхнәдә татарча солянка, тагын да грандиоз чараларны алып барырга теләр идең, әйме? Әлбәттә теләрем. Ни өчен? Кайчаннан бирле менә мондай теләк барлыкка килде? Мондый теләк минем икенче курска барганда туды. Ни өчен дигәндә, күбрәк татар эстрадасы белән кызыксына башладым. Миңа аның тормышы бик кызыксыну ятты инде һәм иптәшләремдәге ни өчен син һәрвакыт сәхнә кешеләр турында сөйлисең дип башка кава башладылар инде. Мин үзем күрәмсең аларны тидраганмын. Татар эстрадасы турында сөйләп. Глина, үзеңне менә алдагы тормышта тапшырулар телевизорда алып баручы яисә гомумән концерт алып баручы гына күрәсеңме? Мин күбрәк телевизорда алып баручы дип күрәм ни өчендер. Аңлашылды. Монда конкурентлар да барлыкка килә икән. Безнең монда ТМТВ каналының алып баручысы, шулай ук җырчы Диана Таҗетдинова. Диана, сәлам.
Сәлам, сәлам. Ничек хәлләр? Бик әйбәт. Күптәннән килдеңме? Күптәннән карап утырасыңмы? Юк, әле генә бер 5 минут кына. Ничегрәк сиңа яшьләр? Без әле үзебез дә яшьләр, ләкин алар яшьләр. Әйе. Миңа бик ошый, мин теге бер 10 ел элек үзем дә шулай менә каушанып кастингка килгән идем. Шуңа күрә менә карап торам, аларны бик каты аңлыйм. Үзеңне күрәсең инде аларда, әйме? Әйе. Нәрсә җитми менә кайсыларына? Менә хәзер тагы әзрәк утырам да, аны әйтермен дим. Диана, кастингта катнаштың. Сине сразу алдылармы шул ук мизгелдә яисә вакыт узып кына шалтыраттылармы? Менә миңа ул вакытта 16-17 яшь иде. Мин иң яшь җырчы идем ул вакытта. Миңа бер ярты айдан соң шалтыраттылар, әйттеләр, менә килегез, сезнең өчен җыр бар, сезне көтәбез дип. Син инде бөтен эшләрне калдырып, укуны калдырып, иҗатка кирип киткән идең, әйме? Укуны әзрәк калдырып йөрдем инде, но барыбер уку күрә гидән дә бит инде 11 класс, ЕГЭ, университет, шуңа күрә катнашып шулай едек. Менә безнең телеэкраннар артында теләгән, ләкин килмәгән катнашучылар бар. Алар монда түгел. Аларга нәрсә әйтер идең? Егетләр, кызлар, килегез, үзегезнең шансыгызны җибәрмәгез. Жюриларның арасында кайсысының сүзе сиңа менә күңелгә ятыбрак керә һәм кайсысының сүзе сиңа мөһимрәк? Жюриларны бөтенсен хөрмәт итәм, аерым әйтәсе килми. Бөтенсенә дә инде әйткән сүзләре алар миңа хак булырга тиеш. Шуның өчен мин әле үсү рәвешендә миңа әле үсәргә, шуңа күрә һәрбер замечание, һәрбер сүзләре алар миңа дәрес булып, как урок для жизни. Менә татар эстрадасы синең өчен нәрсә ул? Татар эстрадасы нәрсә дип әйтим? Ул бөтенесе бер төрле җырларга түгел, үзеңнең стилне, үзеңнең җырларыңны кертү дип аңлыйм. Кичәгенә Рифат Зариповның Инстаграмында объявление күрдем. 16 сентябрь зур кастинг TMTV каналы. Нишләргә? Барасы килә, бер нәрсә әзер түгел. Төн озын, минем буем озын түгел, значит вакыт күп. Һәм төн эчендә менә мин монда. Дуслар, TMTV каналы шактый күп алып баручылар үтте. Мишәрләр дисеңме? Татарлармы? Бөтенләй татар булмаган татарлар дисеңме? Хәзер крашенный ютының чираты дуслар. TMTV каналында яшь талант алып баручы мин, Дмитрий Баранов. Рәхмәт. Дуслар, нәкъ 2 ел элек үзләренең кешеләрен сынаган кешеләр, хәзер инде популяр артистлар. Нәкъ менә монда узды 2 ел элек кастинг. Искә төшәме менә бу эмоциялар? Төшә, монда шыгырым, тулган кеше идем дә утырырлык җире юк иде. Без 500-дән артык кеше булдык һәм шул кеше арасында безне сайладылар. Аллага шөкер, без бик шатбыз һәм хәзер дә безнең хисләр бу һаманда әле свежий дип әйтимез. Волнительно менә монда килеп кергәч. Кызлар, ни өчен менә сезне сайлап алдылар һәм инде сез хәзер үзегезнең урыныңызны әкрен генә ала башладыгыз? Мин уйлавымча, ул энергетикадыр, бик көчле энергетика. Чөнки энергетикадан бик күп тора. Мин уйлыйм, бу сорауны продюсерларыбызга бирергә кирәктер. Бәлки бездә, бәлки түгелдер инде, бездә һәрберебездә дә ниндидер айырма бар. Без үзебез һәрбер кеше бит инде уникаль. Бездә шулайыктыр дип уйлыйм. Дөрес әйттең, Алина, энергетика белән кешене алырга, тавыш белән, моң белән
ничектер тартып торабыздыр инде үзебезгә. Элегрәк әйе, әлбәттә, әни җырчы булгач, шулай кабул итә иделәр инде мине, шуның кызы дип. Кешенең тавышы матур булганда, кышкы кыяфәте дә ничектер аны килергә була кебек тоела миңа. Ну, әзерләнеп килгән булсам, может, узарда идем инде, белмим. Кем белә инде аны. Ничегрәк эмоциялар, ничегрәк монда басып торулар, карап торулар, талантлар күпме? Бик кызыклы, дөрес Генә әйткәндә, һәм инде минем үземнең дә катнашкан булды. Мондай кастингта ничә ел элек микән, хәзер истә түгел, тик мине алмаган иделәр. Чынлап әйтәм, менә дөресен әйтәм. Шуны сорамакчы идем. Гөлдания Хайруллина кызы буларак, син дә кастинг аша үткән кеше инде, алайса. Менә инде һаман да шуның кызы дип әйтәләр инде. Гөлдания Хайруллина кызы дип әйтәләр. Тик инде как будто үзең эшләмәгән кебек. Инде тик менә хәзерге вакытта менә бик нык эшләргә тырышам инде үз өстендә, үземнең имиджым өстендә, шуңа күрә хәзерге вакытта мин үзем ничектер иҗади шәхес буларак мине кабул итәләр дип ышанам. Һәм инде элегрәк әйе, әлбәттә, әни җырчы булгач, шулай кабул итә иделәр инде мине, шуның кызы дип. Һәм инде минем уйламыйча барыбер син үзең шәхес булырга тиеш, шуңа тырышырга тиеш. Аның кызы түгел, менә Лилия Хайруллина шундый җырчы бар дип әйтерләр өчен. Ничегрәк жюридә утырулар, ничегрәк менә талантларны карап утыру, бәяләп утыру. Талантларны күңелле карарлык булганда бик рәхәт карап утыру. Әлбәттә. Карарлыклары бармы менә араларында? Бик матурлар, бик кызыклы кешеләр. Сез менә бәяләгәндә күбрәк нәрсәгә игътибар итәсез? Нинди сыйфатларга? Тышкы кыяфәт, эчке дөньяга, тавышка, нәрсәгә күбрәк? Мин җырчы буларак беренче чиратта тавышка. Тавыш ничек ул чиста җырлыймы? Үзе теге анасын акапельны сорыйбыз, акапельны чиста җырлыймы дигәндәй, музыкаль кешеме, я булмаса, булай гына бөтенесе җырлыйм, инде җырлыйм дигән генә кешеме дип инде. Һәм әлбәттә, анасын кешенең тавышы матур булганда, кышкы кыяфәте дә ничектер аны килергә була кебек тоела миңа. Иң мөһиме, кеше җырларга чыккан икән, жырга булган, аның таланты булсын. Шуңа күрә мен инде иң беренче рәттә шул тавышка карыйм. Татар эстрадасында эшләү, шоу-бизнеста булу күп кешеләр таләп итә, һәм инде матди яктанда үзеңне тырышлык таләп итә инде. Ну, әлбәттә, тырышлыкны таләп итә, һәм үзенең мөмкинлегенә, мөмкинчекләренә җиңел әйбер дип уйламасыннар дип әйтүем. Юк, берничек тә җиңел дип әйтеп карарга ярамый. Берничек тә анда кем әйтмешли, барыбер чыккан саен икән синең җырлар җырың, сөйтер сүзең булырга тиеш, һәм әлбәттә анда бит әле чыккачтан син нигә чыкканың белеп чыгарга кирәк. Сәхнәгә үзеңнең талантлыгын күрсәтер өчен, булай гына тышкы кыяфәтен күрсәтер өчен генә чыгарга ярамый, бутарга ярамый. Әлбәттә бар, менә бу тавышлар, килүчеләр бар, бик матур, кыяфәтләре бик сөйкемлеләр. Әлбәттә, менә авызын ачып җырлый башлагачтан тавышы юк. Бүгенге катнашучыларга нәрсә җитмәде дип уйлыйсың? Кайсы яктан күбрәк эшләргә менә сизелеп тора торган яклар? Беренчедән, алар инде кастинг дигәч, сразу кастинг сүзе ниндидер, куркып киләләр, шушы каушаулык кирәкме, курку кирәкме? Артист кеше бит инде сәхнәгә чыгырканда, урыс әйтмешли, уже уверен, син уже үзеңнең материалыңны, үзеңнең сөйли торган сүзләреңне, җырларыңны белеп, шундый сценический наглостьләр, сәхнә әрсезлеге белән син уже тотып алырга тиеш барсында. Күбесендә 90% нидер теге, менә җырымда бар, шигырьдә бар, менә алай булмый, алай әрсез булып булмый. Чыкты икән син уже күрсәтәсең үзеңнең кем икәнеңне. Атып калырга кирәк. Алып баручылар саны әзрәк, ансы сизелеп тора. Алып баручыларга нәрсә җитми икән? Импровизация, үзеңне тотыш. Алып баручылар өчен дә, җырчылар өчен дә, барысы өчен дә нәрсә өчен җитми. Тәҗрибә җитми инде беренчедән. Менә монда килгән без жюрилар инде шулай карап та утырабыздыр инде, теге таләп тә кешедер бәлки, без аларны сразу артист итеп күрәсе килә. Нәрсә җитми, тәҗрибә җитми инде, тәҗрибә җитми. Алар барысы да үз өлкәләрендә талантлы яшьләр, егетләр, кызлар барысы да. Рифат, инде минем уйлавымча 80-90% сиңа күбесе таныштырайм. Җырлауыки тапшыруында катнашучыларны мин дә үзем дә күрдем. Кайсы бирләрен танып, алып, җанатып утырдыңмы? Әлбәттә, егетләр, кызлар күп килделәр. Аларның күбесе беренче урын яулаган егет, кызлар катнаштылар. Алар инде килү белән кул булгап, сәлам, сәлам, син буласыңмы? Безгә теге поддержка дигән шикелле карап куйдылар инде,
мин генә хәл итә торган әйбер түгел. Син инде үзең хәзер шәхес, популяр артист, кастинглар аша узырга туры килдеме сиңа үзеңә? Аллага шөкер, бер тапкыр да кастингта да катнашкан булмады. Шушы уку елы белән үземнең теләк белән Аллага тапшырып, юлларда жюрида утырышлар гел очрап торды. Шул жюрилар белән эшләп тордык, сәхнәдә дә булмады, кастингларда катнашу булмады. Ә менә бүгенге кастингта катнашып, җиңеп уза алыр идеңме? Шулай ничек уйлыйсың? Ну, әзерләнеп килгән булсам, может, узарда идем инде, белмим. Кем белә инде аны. Рифат, менә кайсы бирләре куркып килмичә калганнар бар. Алар безнең экран артында, аларга нәрсә әйтер идең? Алар менә безне караган тамашачыларга шуны әйтер идем. Курыкмагыз. Әгәр үзегездә шундый сәләт тоясыз икән, җырлыйсыз икән, сөйлисез икән, әгәр сезнең дусларыгыз Алла, син шундый юморист бит, син шундый, син давай сәхнәгә чыгып кара, син давай җырлап кара, син алып бар, син бит шундый дип әйтәләр икән, сез монарга ышаныгыз һәм үзегезне сынап карагыз кастингка килеп. Рифаттан интервью алалы хәзер. Рифаттан интервью? Менә Рифат монда интервью алды. Син народный артист Республики Удмуртия. Миңа татарча сөйләргә мөхәвәсә ушамы? Татарча инде, бу Удмуртиядә татар. Исәнмесез, Рифат? Сен чакта туры килдең? Хәлләрегез ничек? Аллага шөкер, сезнеке. Ничек, әйбәт. Ничек сезгә бүгенге тапшыру мероприятие дип әйтим инде? Кызлар, зур кастингта усал жюри ролен башкарган ул да булса Айрат Ильясов. Айрат, сәлам. Сәлам, нишап усал? Бөтен әйбергә, бөтен катнашучыларга бәйләнеп утырдың сыман син. Но жюри әгъзаларының эше шул өчен инде, шуңа күрә башкалар эшендә эшләдем. Мин вообще бик 100%ка бирелеп эшләүче кеше бит. Шуңа күрә беләсең бит үзем. Күбрәк җырчыларга игътибар иттеңме яисә алып баручыларгамы? Минем өчен алып бару жанры күпкә кызыграк дип әйтим инде. Шуңа күрә алып баручыларга күбрәк бәйләндем мин. Әгәр дә игътибар иткән булсаң, абылай җырчыларга да бәйләнергә туры килде, чөнки кайбер җырчылар мәсәлән җырлап кына түгел, үзләренең чыгышларын башлаганда бик матур сөйли башлыйлар да, шуңа күрә бәлки үзләре дә белеп бетермиләрдер. Шушы алып баручы юлына ниндидер сораулар бирергә тырыштык инде. Бөтенесенә бәйләндек. Бәйләнүнең төп максаты ул да булса просто бәйләнү генә түгел. Монда нәрсәләр астында ята, минемчә. Просто бәйләнү генә түгел, әле әгәр дә син игътибар иткән булсаң, без ул бәйләнү дә бик йомшак кына булды. Мин специально барлык катнашучыларга сәхнәдә комфортрак булсын дип, аларга шундый өстен генә сораулар бирергә тырыштым. Алайса бөтен кеше чыга да каушый бит ул, чыгып бас инде, мәсәлән, син дә хәзер бер инде бүтән кастингка бас, име? Всё, бөтен сразу каушысың да каласың, бөтен кешегә бик каушата торган, бик тетрәндерә торган бөтен нәрсәләрне стрессовый ситуациягә эләгә торган җир инде бу кастинглар. Шуңа күрә мин бөтенсен аңлыйм. Шуша кастинг аркылы үткән кеше буларак, үзем кайчандыр борын заманда шул конкурсларны үткән кеше буларак барлык катнашучыларга әзрәк булышырга гына тырыштым. Бөтен бәйләнү шуннан иде. Инде син беренче ел гына утырмыйсың, тәҗрибә буларак катнашучыларга, бәлки киләсе кастингларга катнашучыларга нәрсә әйтер идең, нәрсә кирәк тагын? Нәрсә кирәк? Тырышлык кирәк. Әзрәк тагын да әзерләнеп берәк килгән булсалар, бәлки шунда ук прям сәхнәдән төшереп туктагыз әйдә киттек менә шушы ТМТВ каналына, я булмаса шул ук монда бит әле алып баручы дигәннән без бит шул ук солянкаларга да карадык. Зур концертлар була бит инде безнең кешеләр җитеп бетми, ул гел кирәкле кешеләр дип әйтим, алып баручыларга килсәк тә, шул ук җырчыларга килсәк тә, шуңа күрә шул ук алып баручыга булып киләсез икән, үзегезне берничә рольдә куярга тырышыгыз дип әйтүем инде. Әзерләнегез, килегез, уялмагыз, булышырбыз, тырышырбыз, әңгәмә корырбыз. Менә бер ике кыз белән бүген концерт алып барган булып, шулай импровизация ясап алдык, бөтеннән топ клипның текстларын бирдек. Монда бер авырлык та юк, шуңа күрә ни алга таба әйдәгез, әгәр дә теләк бар икән, только алга. Безнең белән бүген журналист Даниил Сафаров. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Бик шәп, бик. Жюри әгъзасы булып, беренче тапкыр, тәүге тапкыр утырасызмы, яисә инде мондый кастингларда булганыгыз бармы? Юк, Барс медиада эшләгән чорымда инде төрле шәһәрләрдә кастинглар оештырган идек, шунда да жюри әгъзасы булырга туры килгән иде. Уфада да, Казанда да, Чаллыда, Әлмәттә. Даниил, журналист буларак, нәрсәгә күбрәк басым ясап, нинди сыйфатларны карадыгыз?
Мин бит инде вокал буенча бик теге нәрсәдер әйтә алмыйм, шулай бит вокалист түгелмен. Әмма менә телевидение ягыннан караганда, журналистика ягыннан караганда кызыклы гына кешеләр булды. Кешенең инде күзләре янып торуыннан күренеп тора. Әгәр кешенең күзләре янып тора икән, ул чыга да ул шушы сәхнә өчен яки телевидение өчен туган шикелле үз-үзен тота. Кемдер ничектер уйный, тырыша, мәктәптә өйрәткән шикелле генә чыгып, ниндидер дөрес сүзләр сөйли. Хәзер ничектер табигый булу заманы шикелле дип күз алдым. Кайберәүләрне чыгалар да һәм алар табигый. Иң беренче чиратта менә шу табигыйлыкка игътибар иттем. Алып баручыларга килгәндә без инде юморны да күз алдыбыз. Юморга килгәндә нәрсә әйтер идегез? Бүгенге кастингта шактый гына юмор сөйләүчеләр булды. Һәм мөгаен бер 10 сөйләүченең берсендә, икесендә генә бераз көлдек без. Бер 8-ендә бер дә кызыклы булмады. Бу нормаль күренештер инде, чөнки бу чыннан да сайлап алу. Һәм мин менә киңәш итер идем аларга юмор сөйләүчеләргә анализлап карарга. Менә текстларын алалар, шулай бит. Һәм менә шушы җөмләдән соң көләргә мөмкинме кеше? Икенче җөмләдән соң көләме, өченче җөмләдән соң көләме? Барысында да шулай анализлап чыгарга. Чөнки алар чыгалар да, һәм алар нәрсәдер сөйлиләр, кайберләре инде, һәм аларга үзләренә дә кызык түгел ул. Һәм алар алып барып җиткерә дә белмиләр. Менә бүген ишеткән менә алып баручы юмор, җырчы, биючеләр анда уен коралларында да уйнадылар. Барысы арасында иң авыры юмор жанры дип уйлыйм мин. Безнең катнашучыларга әйтер сүзегез бардыр. Катнашучыларга әйтер сүзем шул, сезгә һәр вакытта да әйтерләр синнән булмый дип, шулай бит. Кемнәрдер әйтер, юк, синнән яхшырак бар дип, менә кайбер ата-аналар менә шулай дип әйтергә мөмкин, шулай бит. Анда телевизорда бөтенләй башкача дип, анда акчалар кирәк дип уйлыйлардыр, анда яки кемнеңдә булса танышың булу кирәктер дип, туганың булуы өчен. Мин үземнең тормышымда дип әйтик инде бик күп шундый мисаллар күрдем. Кеше менә килә, авылданмы, шәһәрдәнме ул, аның бер кешесе дә юк, һәм ул үзенең таланты белән ниндидер дәрәҗәгә менә. Акча да кирәк булмый аңа, туган тумача да кирәк булмый, танышы белештә үз көче белән. Андый мисаллар бик күп. Миңа бәлки менә телевизор караучылар бәлки ышанмаслар да, әмма ансы сезнең проблема. Мин төгәл беләм. Андый кешеләр күп. Шуңа күрә бөтен кешедә өмет булсын иде, әгәр аның теләге бар икән. Телевидениеләрдә эшләргәме, сәхнәдә җырларгамы, биергәме, юмор сөйләргәме. Миңа калса вакытны әрәм итмичә тәвәккәлләргә кирәк. Бүгенге яңалыклар тәмам. Татар эстрадасының бар яңалыкларын сез безнең социаль челтәрләрдә күзәтеп бара аласыз. Безгә кушылыгыз. Әлегә сау булашыйк. Көзнең салкыннарын җылы кочакта уздыруыгызны теләп, мин Лилия Гемаддинова сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу. TMTV